Filipte aytdingiz. Aha. Nendaydir yangiliklar bilan kelgansizlar? Ben 2 yil geldi. 2 yil. Birinchi yilda men gitara o'ynayman, qo'shimchadan birgalab yig'layman. Har ikkinchi yilda birgalab. Birgalab. Ko'zlaringda o'zingizga yoqtiribsiz. Bitta. Oo, motorchi. Aha, nega yo'nalishda bo'ladi u yerlar? Albatta rock. Rockmi? Bitta rock. Ha, qo'ray bo'lg'ancha rock bo'laydi. Aha, hali turkumning ismiga nesi keladi? Şahmat. Şahmatmi? Ayy. Bitta bu boshlaydi. Ayy. Birgalab. Ota to'sindi, boshlaymizmi? Ayy. Так, do'stlarim, kim nimalar o'ynaydi? Men gitarada o'ynayman. Ha, Sintetizatorda. sintezatordami? Men robotlarda o'ynayman. Ha, tayoqlar olib kelgan shu barabanda o'ynaysiz-ku? Men quraydan bitta. Birgalab. Atu, boshlaydi. Ayy. Многие начинают учить язык с песен своих любимых групп и исполнителей. Это очень полезно, ведь вместе с настроением песни ты начинаешь чувствовать язык, а повторы, которые чисты в песне, ритм и мелодика помогают нам выучить слова. Вот и мы, когда решили создать свою группу, написали для вас очень простые песни с повторами. Но прежде чем петь вместе с нами, хотим вспомнить еще раз некоторые правила. Частицы «та», «те», «да», «де», «за», «ве», «ла», «ле» означают «тоже», «ни», «и» в начале слова для усиления сказанного. Эти частицы подчиняются общим правилам, после какого гласного и согласного что идет. Но не затрудняйте изучение языка запоминанием этих правил, просто применяйте их активно в своей речи. А правильное употребление всех аффиксов частиц придет со временем. Улда хайбат ухай. Он тоже хорошо учится. И он хорошо учится. Хинда кильманен. И ты не пришел, пришла. Ты тоже не пришел, не пришла. Беда кильманек. Мы тоже не пришли. Көттім, автобуста келмені машинала. Ждал, не было ни автобуса, ни машины. Обратите внимание, что частицы пишутся раздельно и произносятся иначе, чем слова «хинда» – «у тебя», «беде» – «у нас», «машинала» – «в машине». Но это легко различить в разговоре. Все дело в ударениях. Как мы уже знаем, в башкирском языке ударения падают на последний слог. В этом случае окончание слов является частью основного слова, и ударение переносится на окончание. Хинда, беда, машинала. А частицы не являются частью основного слова. Они самостоятельные, поэтому ударения падают и на них, и произносятся они иначе. Хинда, беда, машинала. Иртанда кисте эшләйем. Работаю и днем, и вечером. Эшләй ҙә алмайым, йоҡлай ҙа алмайым. Не могу ни работать, ни спать. Түҙемлектең дә сиге бар, и у терпения есть предел. Также хотим вспомнить простое слово «тугель», которое отрицает все сказанное нами. Мин тугель, не я. Быны тугель, тегене. Не это, а то. Ҡыҙыл тугель, а һары. Не красное, а желтое. И вспомним также такое прекрасное, многозначное, но такое не самостоятельное слово «кывык». Оно идет после какого-либо слова и означает как будто, словно, вроде подобно. Минин кывык, как и я. Минин ахиратым, минин кывык, кейна. Моя подруга одевается, как и я. Ул бала кывык ихлас, он искренний, подобно ребенку. Үҙеңде донъя хужаһы кывык тотма. Не веди себя словно хозяин мира. Йөрәгем тойған кывык. Сердце словно чувствует.
Ул мине яраткан кебек. Он как будто меня любит. Алмаз, Әйе, мин ишетәңме? ишетәм. Хәзер һинең белән ядабыз барабандарды. Шуннан калгандары безгә кушылыр. Шуңа һин тигез генә әйтеп язасың. Ярай. Әзерме? Әйе. Молодец! О, молодец! Рәхмәт. Айсулпан әзерме? Әйе. Башлама. Матур булдымы? Азали, хәзер бит инде без ядабыз һинең белән. Поехали. Молодец! Әзерме? Әйе. Хәзер моны беренче куплетта яздык. Хәзер икенче куплетта язабыз. Буламы? Ана шулай ихлас уйнаганда килеп чыга ул. Әйе. Инде минең кеүек бер хыял икән, мине яңғыҙ түгелме, хәҙер булдыҡ икән. Инде минең кеүек көләкәс йүләркәй, мине яңғыҙ түгелме, хәҙер булдыҡ икән. Беҙ әле үҫмерҙәр, нимә көтә алда, осора күктәргә йондоҙло хыялдар. Аңлайбыҙ әйе, ергә төшөр кәрәк, тик осорға әле мөмкинме әлерәк. Инде минең кеүек ышаныу сәнәдән, мине яңғыҙ түгелме, хәҙер булдыҡ икән. Инде минең кеүек үтә хисле бер йән, мине яңғыҙ түгелме, хәҙер булдыҡ икән. Беҙ әле үҫмерҙәр, нимә көтә алда, осора күктәргә йондоҙло хыялдар. Аңлайбыҙ әйе, ергә төшөр кәрәк, тик осорға әле мөмкинме әлерәк. Инде минең кеүек бер хыял икән, инде минең кеүек көләкәс йүләркәй, инде минең кеүек ышаныу сәнәдән, инде минең кеүек үтә хисле бер йән, инде минең кеүек. Азали, ә һин ул хәзер матур итеп синтезаторда уйнарга кайда өйрәндең? Мин музыка мәктәбендә укыным. Ә хәзер укымайһыңмы? Юк, хәзер сноубордка йөрөйм. Уныһы бик шәп. Ләкин музыканы ташлама, һинең бик матур килеп сыга. Рәхмәт. Айсулпан, ә һин гитарала күптән уйнайһыңмы? Миңа гитараны элек Кыш бабай бүләк иткәйне. Тик мин уйнамагайным һәм бына берничә ай элек
Мин гитараны кулыма алып, миңа бигрәк охшаны һәм мин уйнай башладым. Ә һин музыка мәктәбен тамамладың, шулаймы? Әйе, мин Нариман Сабитов исемендәге музыка мәктәбен тамамладым. Тик Думбара классынан. Мин 7 ел укыдым һәм минең остазым Зөлфия Валера кызы Дилмөхәмәтова. Мин уга бик рәхмәтлемен, чөнки без төрле җирләрдә күреп яттык. Абхазия, Сочи, Казахстан, Питер, Казан калаларында булдык. Қалай күп қалаларда булды? Әйе, шулай. Әйткәндә, мин дә ул мәктәптә тамамладым. Бирегез биште. Абына хәзер вокалга йөргә уйлайм. Улайһа бында Дилара апай Идербаевга кил, уның Дельфин студияһы бар. Унда улар гитарла уйнарга һәм йырларга өйрәнәләр. Әйе, беләм, минең апайым элек монда йөргәйне. Рәхмәт. Сулпан, әйдә йөрик. Икәүләпме? Әйе. Әйдә. Юрматы, ә һин Хурайда уйнарга кемдән өйрәндең? Мин елләрдә өйрәндем. Хәзер Нариман Сабитов исемендәге музыка мәктәбенә йөрим. Укытучым Мулюков Руслан Рафаэлулла. Бик шәп, моныһы бик шәп. Алмас, менә бүген карап торам, бик оста уйныйһың барабандарда. Һин әллә музыка мәктәбенә йөрисеңме? Юк, мин музыка мәктәбенә йөрмәйем. Үҙем өйрәндем. Миңә атайым туган көнөмә бүләк итте. 2 атна элек. Димәк, һинең өйөңдә, фатирыңда барабан бар, шулай бит? Әйе, һәм көн һайын уйнайм. Қалай рәхәт. Балалар, нинди генә һөнәр һайлаһагыз да, музыканан айрылмагыз. Яраймы? Рәхмәт. Менә кайтырга ла вакыт җитте. Бүген илһам тулы көн булды, шулай бит? Әйе. Ғәжәп матур көн. Хәзер безнең үзебезнең төркем бар. Әйе, һәм бул төркемнең 2 йөре бар. Был бурыштың башы гына. Ярату сарышынга тиклем кызлар, егетләр һәм безнең яңа төркем Шакмак!